ötkende, yumgakını sütkende, tabıla yanara yazmışlar. Bükene aytmasılık yıllar var, yaşlarga şılanıgan yalgışlar. Oturmuş yaşınlar sızgan yıldızıday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmış şırlardan. Нәрсе булды? Нигә мин монда? Зәйтүн апа синең йөрәгеңнең әзмә хәле китте. Аргамак суял сорады. Сиңа берничә көн хастаханәдә булырга туры киләчәк. Кызым беләме? Белә, без аңа шалтыраттык. Ул әле монда, ул эшкә дип кенә китте. Кич белән киләчәк, бер дә борчылма. Шулай инде, Гөлмирда утыра алмый бит инде ул. Борчылма, кич белән киләчәк ул. Минем эшләрем күп, ничәгә. Burada borçılma, Sayın Appa. Kızım gelir, işte soğuk, elbette o kileşik. Yarar. Yüreğini saklarga gerek, ezine yol gitmeye gerek. Hastahanada sürekli yol gidiyorsun. Yol indi, uyda da işler ko'p. Әни, нихәл? Кызым, Bir киеме хәлләре? Хәзер ярый инде. Әни, ник болай куркытасың? Без бөтен авыл белән переживаем. Син нәрсә инде? Кызым, син сыерны савасыңмы? Сөтләрем күпме икәнен язып бар. Бәбкәләрне бакча артына чыгар. Сайны биеңә булыша күр. Ярар, әни, не переживай. Сайны әби өйрәткәне дә җиткән. Кызым, үпкәләмә балам. Шушы эшеңә урнашкач, бөтенләй үзгәрдең син. Миңа бөтенләй игътибарың калмады. Әни, миңа китәргә вакыт. Иртәгә отчет ясыйсым бар. Эшләр бик күп. Нинди отчет инде ул, кызым, төнгә каршы. Беләсең бит инде, без 9-га хәтле эшлибез. Ярар, әни, борчылма. 2 көннән ялым була, шунда озаграк утырырмын, ярыймы? Ярар, балам. Үзеңне сакла, исән сау гына бул. Сау бул әле. Сау бул, балам, сау бул. Саумы, Зәйнәбей, ничек хәлләрең? Evet kızım özün ne hal? Бер килеш, Аллага шөкер. Бакчаша карап торам кızım белән мәш килеп эшлисез. Гөр килеп сөйләшәсез. Шатланам сезнең өчен. Саймәбей, Аллага шөкер. Үзем дә сөенеп бетә алмыйм менә. Әзрәк балама акыл керде ахыры. Соңарып кайтасы булса да, шалтыратып хәбәр итә, борчылмаска куша. Ай язагында гына туган көнен үткәрде бит әле. Дуслары бик күп бүләкләр биргән. Аларны күрсәтеп утырды. Бер егет белән танышкан бит әле Саймәбей. Ул егет Илгизәр исемле икән. Кыйбатлы телефонда бүләк иткән туган көненә. Аллага шөкер инде, сөенеп бетә алмыйм балам өчен. İyilik kine bulsun, isen güne bulsunlar. Амин инде Саймәбей, амин инде. Yarar kırayım eli. Миңа кырып шәйләп алып булмаса. Юк, Саймәбей, рәхмәт җимешкәем. Хәзер кызым кайта, үзендә ашарга әзерлисем бар. Ярар, исән сау гына бул, ширләнә. Сау булып тор, Саймәбей. Күрешкәнчегә кадәр. Yarar kızım. Нәрсә икән инде, Ходаем? Кемнән килгән икән бу?
Әлгә диелгән. Кая шалтыратып карыйм әле. Недоступен ди. Ярый, киргә шашып карармын инде. Бу галәмәт акча. Бу балага нәрсәгә кирәк булды икән, Ходаем? Түләмәсә су таша түләтәбез дигәннәр. Эй, Ходаем. Әние, Михәр. Хәлләрең ничек? Әйбәт кызым. Бу нинди хат? Нәрсәгә сиңа шуның хәтлек акча? Әние, гафу ит инде. Мин бит анда күп алмадым. Вакытында түли алмагач, процент күләмендә акча белән түләргә кирәк. Эштән дә вакытында акчаны бирмәделәр. Шуң күрше озакка сузылды. Әние, мин сине борчылга теләмәгән идем. Инде гафу ит мине, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Кызым, хәзер мин нишләргә тиеш инде, балам? Но әнием, гафу ит инде, пожалуйста. Но Илгизәр миңа шундый матур, кыйммәтле бүләк бирде. Минем дә аңа шундый затлы бүләк аласым килде. Соң, балам, җимешкәем. Сиңа шундый кыйбатлы бүләк бирде дип, син дә аңа шундыйны биргә дигән сүз түгел бит инде. Нишлисең соң син, балакаем? Әнием, булыш инде. Зинһар өчен булыш. Бүтән алай эшләмәм. Нишли алам соң инде мин, балам? Сиңа да булышмагач, әнә туегызга дип җыя башлаган акчам бар иде. Кая булмаса шуны бирәм инде. Итеп түләрсең. Банкоматлар эшләп торгандыр әле, кызым. Мин сабыр лучше, рәхмәт, әни. Зинһар өчен озын узакка сузып йөрмә, хәзер үк итеп түлә. Кызым, әле сиңа шуны да әйтмәкче идем, балам. Ага. Минем иртәгә Чаллыга барасым бар. Кафия апаңның үлгәненә 1 ел булды. Бүген зинһар өчен иртәрәк кайт, кызым. Бәбкәләрне дә урнаштырырга урын күрсәтәсем бар. Аннан соң иртә белән сыерны да савырга туры килер. Ярар, әнием, борчылма. Мин кызлардан ял сорап алам да, алмашынып кайтырмын. Бер үк минем сүзләремне тыңлый күр. Сайма биең авырып тора, бөтен тормыш үзесендә кала, кызым. Зинһар тыңлармын. Хорошо, әнием. Бар, балам, исән сау гына җир. Әйбәт кенә җир, балам, түлә. Пока-пока. Сау булып тор. Пока, кызым. Йоклап тордыңмы? Бәйләт кызым, нишә булып та тордың? Эй, кайда монда йокы, Сәймә би җаныкаем. Зөһрәт тагын кунарга кайтмады. Кайда йөри торгандыр инде, белмим. Кредит алган булган. Кичә шуны түләсен дип акча биреп чыгарган идем. Түләгәндерме инде? Тагын тотып бетергәндерме инде Сәймә би? Белмим инде. Нәрсә уйларга да белмим. Йөрәгем урынында түгел инде менә. Әле җитмәсә, Чаллыга ашка барасы идем бүген. Аларына нәрсә дип әйтергә инде? Бара алмыйм инде, Сәймә бик бара алмыйм. Барам дисәң бар, кызым. Өендә үзең калырмы? Кая инде, Сәймә би, сиңа калдырып чыгып китәсең. Хәзер шалтыратып әйтәм инде, бара алмыйм дип. Алло, Рәшидә, ничек хәлләрегез? Кара әле, ни бит, мин килә алмыйм ашка. Ачуланмагыз инде, зинһар. Көтү куганда бүген аягымны бик каты тарттырдым. Менә хастаханәгә барырга дип машина көтеп утыра идем. Бер үк ачуланмагыз инде, яме. Чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Сау булып тор. Барсаң ни була инде, кызым? Эй, Сәймә бей, нинди йөрәкләрем белән чыгып китим инде. Шушындый тынгысыз вакытта 80 яшьлек әбигә йорт калдырып чыгып китә аламмы инде мин? Оятка дип тора. Ярар, Сәймә бей. Берек инде бер булмаса. Сау булып тор. Ярый. Сау булып. Да йөри икән бу бала. Ой, Аллам, бер булмаса шалтыратып алыйм инде үзенә. Уф. Кызым, кая йөрисең сине? Ут эчендә торганымны белмисеңме ни син минем балам? Инде мин полициягә шалтыратмакчы идем. Кайда йөрдең син? Ярар, әни, мин бит инде җинаять эше эшләп йөрмәгән. Түләдеңме кредитыңны?
Ну, біразын түләдем. Калганын кредит кебек түләргә сөйләштем. Ник түләп бетермәдең? Акча җитәрлек иде бит. Булды, туйдырдың инде син, Күпме мине контролер итәргә була? Дай мне свободу, аңлыйсыңмы? Гомер буе мине итәңә бәйләп тутамыйсың бит инде. Нәрсә сөйлисең син, балам? Мин синең өчен борчылам. Синең язмышың өчен кайгырам. Мин бит сине яратам, кызым. Әней, әгәр дә син яхшы хатын булган булсаң, әти үлгәч, син берәр ир белән яши алган булыр идең. Ә сине алучы булмады. Беләсеңме ник? Аларның дагын синең канат астында төрмәдәге кебек яшисиләре килмәде. Тукта, җитте. Уф, каян чыга синең шул шәһәтлек сүзләреңә? Мин сине шулай сөйләшергә өйрәттемме анаң белән? Ә нәрсәгә сәләтле соң син, Ай, кызым. Минем кияүгә чыгасым килде, балам. Син 2нче сыйныфта укыганда мине кияүгә сорап килделәр. Син миңа шул вакытта нәрсә дидең? Әней, әгәр дә син кияүгә чыксаң, мин өйдән качам. Миңа башка әти кирәк түгел. Минем үземнең әтием бар дидең. Мин нишләргә тиеш идем, балам? Мин сиңа әти дә, әни дә булдым. Синең рәхмәтең шушымыни, балам? Сине миңа вакытың бөтенләй дә булмады. Иртәдән эшкә бардың, кайткачтың, сыерлар җанна чыгып, гомер буе шул сарайда үтте. Аннары өйгә кереп ашарга пешердең. Син мине күрмәдең дә, белмәдең дә. Җитте, булды. Каян чыга синең шушы хәтлек авыр иттереп әйтәсе килгән сүзләрең? Һаман йөрәккә тотынасың. Гел шулай кыймланасың. Мин урамга чыкмасын дип, мине айтып тотып калмасын. Это уже трюк. Твой мне надоел вот так вот. Мин уже үстем утырыпларга. Беләм мин сине кыйланып ятканыңны. Булды. Җитте. Тукта. Бүтән бер сүз дә әйтмә. Эней, хватит ломать комедию, Ну ярар, обещаю. Мин бүген иртәрәк кайтырмын. Тор инде, тор. Ник жатасың син, әни, Әни, тор давай. Ач күзләреңне. Әни, нәрсә булды сиңа? Ах, Тәнзилә апага шалтыратыйк әле. Что тут не так? Алло, Тәнзилә апа, безгә кил әле тизрәк. Әнигә плохо. Әней, тор давай. Әнием, җимешем, тор инде, пожалуйста. Ну мин иртәрәк кайтам бүген, обещаю. Ну тор инде, тор. Ач күзләреңне, әней.